Һәм без һәммәбез дә беләбез, пәйгамбәрбез өйләнгәндә аңа 25 яшь була. Һәм шулай күп кенә тарихлардан шундый хәлне дә беләбез. Янәсе Хадиҗага радиллаһу анха 40 яшь булган икән ди. 40 яшь булган икән. Әмма ләкин хадис белгечләре әйтә, бу дөрес хәбәр түгел ди. Мухаммад ибн Исхактан риваят ителгән хадистә хәбәрдә Хадиҗага 28 яшь булган дип хәбәр ителә. Кайсыдыр бер риваятләрдә 25 яшь булган дип риваят ителә, ләкин менә 40 яшь булган дигән риваят бу сахих түгел. Бу дөрес түгел диләр. Чөнки менә бу Әл-Вакиди дигән кешедән бу риваят ителә ди. Ә ул хадис галимнәре тарафыннан ялганчы буларак билгеле. Хәтта Имам Бухари үзенең сахихында горурланып әйтә торган булган, минем хезмәтемдә менә шу Әл-Вакидинең дән бирелгән хәбәр ителгән хадисләр юк дип. Ягъни ялганчы булган. Менә 40 яшь дигән хәбәр дә менә шу Әл-Вакиди дигән кешенең версиясендә килә диләр. Ләкин менә шушы төрле тарихи язмаларга һәм төрле китапларга да нигәдер менә шушы 40 яшь булган дигән хәбәр кирип калган. Асылда әйтәләр инде, гыйлемәһле Аллаһу алам, Хадиҗага 28 яшь булган дип, һәм менә шушы версия дөрескә туры килә диләр. Аллаһу алам.